Kesmek istiyor kararını Şaşak atkan şağında Şeşek отқан вакытлары булмаса да, кисүләре хак Казанның Ширек күл буе бу. Әле кичә генә шаулап үсеп утырган агачлардан менә шундый чокырлар гына калган. Социаль челтәрләрдә халык гыш килә, төн чыкканчы юкәләр кая киткән. Гаҗәеп флешмоб, кичә агач утыртып киттеләр генә, бүген инде аларны алып башкаларын китерделәр дип яза берсе. Икенчесе, Ширек күл буенда да агачларны ниндидер стандартларга карап тигезлиләр дип өсти. Бардык без анда. Чыннан да берничә агач юкка чыккан. Халык кая киткәннәр дип баш вата. Я не знаю, почему старый лип вообще. Агачлар нәрсәгә комачаулагандыр? Авырый торган булдылар микән? Может быть, засохли? Бәлки корган булганнардыр, шуңа кискәннәрдер. 84 яшьлек Людмила ханым әби дияргә теле әйләнми, бу тирәләрне көн дә әйләнә. Һәр агач, һәр куак исәптә. Шуңа кайберләренең югалуын шундук сизгән. Вообще-то не все гнилые, конечно. Барысы да ширек түгел иде әле, әмма икенче яктан күрәсезме нинди әйбәтләрне утырттылар, гаҗәеп матур булды. Кистермебез дигән иде Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман әле бер көнлек кенә ишегалларын ремонтлау турында сөйләгәндә. Если дерево аварийное, Агачны 2 очракта гына кисәргә рөхсәт. Әгәр ул авария хәлендә булып, кеше гомеренә куркыныч янаса, һәм икенчедән машина йөрү юлларын нормативларга туры китереп киңәйтергә кирәксә генә. Бу очрак кайсысына туры килә? Җавапны без биредә эшләүче яшелләндерүчеләргә бирдек. Агач 100 елдан артык үссә инде 80-100 ел җитсә инде. Ул кислородны үзенә ала торган була. Халыкка һавага бирмәй инде ул. Шуның өчен улларны кисәбез, теге ава торганнарын яшәрне утыртабыз. Яшелләндерүчеләрнең сүзләрен шәһәр хакимиятендә расладылар. Безгә җибәрелгән рәсми хатта Дзержинский урамындагы 11 агачның авария хәлендә булу сәбәпле киселүен хәбәр иттеләр. Каждое дерево мы обследовали. Без һәр агачны тикшердек, кайсын күчереп утыртырга кирәк, кайсын алырга, шул хәл ителде. Быел Казанда шундый 1000 ярым карт агачны кисәләр, 2000 ярымын күчереп утыртачаклар. Кыскасы шәһәрне яшелләндерү дәвам итә. Бу эшкә 280 миллион сум акча бүленгән. Рәмзилә Гафиятуллина, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән Җылы эзле фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.